За землю, за воду. А за снег? И за снег. На той неделе уплачено. Это под Новый год? Так кто за прошлогодний снег? А за этот? Үзеннән үзе кымсызлык турындагы шушы мультфильм искә төште. Кар өчен түләү турындагы хәбәрне күпчелек шулай кабул итте дә. Булай да күп түләбез бит инде. Пенсионерларга бит акча алучы, пенсия алучыларга бар. Ул җары акча күп алган кешегә нәрсә түгел. Дворник өчен түләбез бит инде без. Дворник чистота бит инде. Тагын нинди нәрсә өчен түләргә белмим. Айрым кыр чыгаруны халыклардан алырга тиеш түгелләр дип уйлыйм. Аның өчен горд бар, горд түләргә тиеш. Узган кышларда Казан ишегалларындагы карны буш урынга ыеп баралар иде. Әле аннан балалар таушуып уйнады. Кыш беткәндә бер түгәләр, я шунда иреп бетә иде. Хәзер исә ява барганын чыгарырга тәкъдим итәләр. Квитанцияләрдә айрым хезмәт буларак күрсәтелмәсә, моңа каршы килүчеләр дә булмас иде бәлки. Ләкин моның өчен айрым түләргә кирәк булачак. В прошлом году обильный снегопад остро поставил вопрос отсутствия во дворах места для складирования снегов. Узган ел кар күп яуды, аны куярга урын җитмәү мәсьәләсе килеп басты. Ишегалларын чистарту тарифында карны чыгару өчен чыгым каралмаган. Шуңа күрә күбрәк яшел зоналарга өяләр. Агачлар сына кече архитектура формаларына зыян килә. Район башлыклары, идарә компанияләре халыкка ишек алдыннан карны чыгару карарын кабул итү кирәклеген аңлатуыгызны сорыйм. Идарәче компанияләр бу эшкә алынды да, җыелыш уздыру көннәрен билгели башладылар, игъланнар эләләр. Хәзерге вакытта протоколлар җыябыз. Тариф кертәшен счет фактурага. Ул төрле домнарда төрле сумма булачак. Риза түгелме, уй фикерләрен белеп, менә шундый протоколлар җыярга планга куйдык. Халык риза булган очракта ничек түләтәчәкләрен төгәл белмиләр әле. Төрле вариантлар карала. 5-6 сум квадратный метрдан средний санап чыгара дрих. Но бу тора бит инде дөрестән шул менә шул күләмнән, кар күләменнән, нимә күп машина чыга, күләмен белеп, бу эшен бер тапкыр счет фактурада түләр өчен дип шундый бер вариант. Айга бер. Җыелышларда карны җыеп, өеп кую урыннарда билгеләнәчәк. Халык нинди юлны сайлый инде. Әлегә бу компаниягә караган 500-дән артык йортның берсендә дә кар чыгарабыз дип карар кабул итүчеләр юк. Киров районында да җыелыш үткәрергә әзерләнәләр. Өстәмәкәнең булмаячак инде. Чөнки алдан әйткәнемчә факт буенча күпме карыбыз чыгарабыз, шуның хәтле үк яшәүчеләр түләргә тиеш булачаклар. Артыгын түләмәячәкләр, ансы факт. Бер КАМАЗ чыгару 4-5 мең. Трактор эшләгән өчен тоже акча түләргә кирәк. Бер тракторның эшләвенең 1 сәгате 2 мең, 3 мең шул тирә. Ничә КАМАЗ кар чыкканын санарлармы, һәр гаилә бер сумманы түләячәкме, квадрат метрга карапмы? Дөрес, район хакимияте башлыгы 2 атналык булган җыелышта суммаларны атарга өлгергән иде инде. К примеру, прошлогодней зимы узган елгы кыш мисалында карасак, безнең райондагы бер йорттагы бер фатирдан 201 сум түләделәр. Бу кышның 3 ае өчен. Киров Мәскәү районының башлыгы 200 сум һәрбер квартирдан айга дигән сүз безнең бит инде бөтен Казанга, республикага таралды. Мин ул бәянең каян чыкканын аңламыйм. Шуңа күрә мин аны тәкъдим итә алмыйм. Идел буе районындагы бу идарә компаниясендә дә санап чыгарганнар. Кыш буена бер фатирдан 200 сум берничек тә була алмый. Бу бик аз ди җитәкче. Алар фатирның квадрат метрыннан 27 сум алырга тәкъдим итә. Никто не согласен, весь дом не согласный. Идарәче компания үз чыгымнарын санауны өстенрәк күрә. Кыйммәт чыга. 2000 дә чыга, аннан артык та чыга. Айга. Кеше үзенең эшенең бәясен саный белергә тиеш. Экономик яктан. Без бит инде халыкны таларга дигән сүз түгел. Алдарга да тиеш түгел. Чөнки һәрбер эшнең бәясе бар. Ишек алдарын җыештырырга бит инде без түлибез. Фатир бәясе. Шул бәя исәбеннән чыгартырасылары килә халыкның. Ул бәядә, тарифларда кар чыгару бәясе салынмаган. Моңарчы ишек алдына кар ияргә ярады, хәзер ярамый булып чыгамы. Дөрес, карны яшел зонага ясыз, ул пычрак дип зарланучылар булды, булачак та. Әлеге тәкъдим андый зарланучыларга җавап булып та яңгырый. Икенче яктан идарә компанияләренә карны ишек алдына үеп барырга рөхсәт ителә. Бер карасаң ятсын шунда, кышы карлы килмәсә. Әйтсәләр, менә безнең урыныбыз бар, менә и каршында безнең урын бар, менә шундый площадкада пока карны саклыйбыз, беркем бер нәрсә алмаячак. Һәрбер йортның бар старший по дому, алар бөтенесен үзләре карап йөрергә тиешләр.
Корны чыгартылармы машиналарны итеп, тогда акчасын алалар. Кайсы җирдә бит шулай, корны чыгартмыйлар, каршында гына ияләр, акчасын алалар, корны чыгарттым дип. Менә шундый хәлләр булырга тиеш түгел. Дәүләт торак инспекциясендә бу яңалыкка каршы түгелләр. Хәзер квитанцияләрдәге тарифлар нигезендә идарәче компанияләр корны бары тик иттереп куярга гына тиеш диләр. Аларны чыгару өчен өстәмә хезмәт кирәк. Без решения общего собрания. Бу очракта халыктан ризалык алмыйча тариф билгеләү законлы түгел, ләкин идарә компаниясе территорияны тәртиптә тоту өчен милекчеләрне судка бирә дә ала. Әйтик, мин яшәгән йортның яшел зонасында кар кыш буе иелә, әмма йорт комлы грунтта тора. Шул кадәр кар анда эреп бетсә, йортта ярыклар барлыкка киләчәк. Шуның өчен без ел саен кар чыгару өчен акча тотабыз. Карны чыгару кирәк булган очраклар бар. Милек хуҗасы түләргә тиеш. Казанда кар чыгарган өчен арттырылган тариф буенча түләгән торак комплекслар бар. Гадәттә яңа урын аз булган микрорайоннарда шулай. Киләсе атнада яңа тәкъдим буенча шәһәр йортларында җыелышлар узачак. Ләкин biz аралашкан идарәче оешма җитәкчеләре әлеге тарифның керүенә инде хәзер үк шикләнеп карый. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.